Ульяновск өлкәсе Новоспасская бистәсендә яшәп килүче кадерле сеңелебез Флюра Мәүлет кызының 21 ноябрьдә олы юбилее, аңа 55 яшь тула, дип башлана әлеге котлау сәламе. Кадерле сеңелебез, шын күңелдән сине олы бәйрәмең белән котлыйбыз. Йомшак күңелле, сабыр, ярдәмчел сеңелебезнең бала чагы, яшүсмер еллары Үзбекистан Республикасының баш каласы Ташкент шәһәрендә узды. Мәктәптән соң Ташкент медицина колледжын тәмамлап, шәфкать туташы дипломын ала. Узакламый, язмыш аны әти-әнисе белән туган якларына Урта Терешка авылына кайтара. Озак еллар Иске Кулатка хастаханәсендә 88 елдан 90 елга кадәр эшләп, Урта Терешка хастаханәсендә 95 елга кадәр шәфкать туташы булып эшли. Аннан соң 95 елда Новоспаск хастаханәсендә инфекция бүлегендә эшен дәвам итә һәм шуннан лаеклы ялыга чыкты. Ә хәзер Новоспаск бистәсенең нефть компаниясе NS Oil'да үзенең яраткан эшен дәвам итә. Эшләү дәверендә хезмәттәшләре арасында да, үзе дәвалаган авырулар арасында да хөрмәт казанды. Флюраны авырулылар йомшак күңеле, ярдәмчелеге өчен яраттылар, хөрмәт иттеләр. Кадерле кешебез, яраткан сеңелебез, гомер юлың озын булсын. Әниең Зәйтүнә апа, улың Флорид һәм киленең Регинаның таянычлары булып, дусларыңның хөрмәтен сизеп, безне, Рәйсә һәм Мәүлия апаларыңны сөендереп, озын-озак еллар бәхеттә, шатлыкта, рәхәт тормышта яшәргә Ходай насыйп итсен. Якты кояш һәр чак юлдаш булсын, шатлык тоеп типсен йөрәгең, авырлыклар сине урап үтсен, кабул булсын һәрбер теләгең. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Шундый матур теләкләр белән апаларың Рәйсә, Мәүлия, Жизнән Инсаф, аларның балалары Римма һәм Фәнис гаиләләре белән. Хөрмәтле Флюра Мәүлетовна, матур теләкләргә кушып шундый ук күркәм җырда юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең еллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.
Күңеліңде әр шақ язлар болсын, шешек атсын сүйгілерің. Туған күнің құтылы болсын сенің, гүл шатлықта өтсін күннәрің. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тілей бүгін йөрәгім.